Җир вопросы, әйме? Якынрак килеп сөйлә микрофонга. Малларга корм әзерләү буенча болыннан җир кирәк, үзеңнең генә басудагы җир белән җитештергән корма җитәлми. Күпме җир сорыйсың син? Безнең атлар белән сыерга, крысларга өч баш малга, өчесенә 1 гектар җир хисабына так. Илдар, синең нәрсәндә без бу җирләр буенча фикерең бер тәкъдим дип әйтимме? Нәрсә синең, Илдар? Ярдәм итәргә менә бераз 10 гектар булса да. Күҗәкә җирлегендә ат асрау иң күбе район буенча да. Һәм шушы атларның да күбе, менә 70-кә якыны Робертта инде. Ну, мин карадым, Робертны күрдем. Ул кадәр терлек асраган кешене мин тоже аны поддерживать итәсем килә. Тәкъдимнәр белән бирер, чтоб Робертка да җир бирерлек булсын. Ничек хәлләр, Марс? Хәерле көн, Марс. Техник средства мөмкинлекләрен файдаланып, кешеләрне кабул итеп алыйк әле әйдә, хәзер бит монда кабул итәргә ярамый инде. Кем була безнең? Фәнис Юныс улы була, Шәмсиев. Шәмсиев Фәнис Юныс улы. Так, тыңлыйм сине, Фәнис. Бик борчыган вопрос бар инде безнең бөтен авылны инде. Юл, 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 юл. Ә бу нигәме? Авылда, авылда эш урыннары юк үзебезнең. Центрга барып эшләйбез. Тимерҗәй авылыннан, Тимерҗәй авылыннан. Инде беренче тапкыр видео прием белән кеше белән фикерен тыңлайбыз. Иң беренче мөрәҗәгать, әйдә моны Марс, без киләсе елга Чибән кылы юлга булса да тыгарга кирәк инде моны. Рәхмәт, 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 амин, амин. Давай, давай. Рәхмәт булсын. Рәхмәт булсын. Ам. Мулланур абый Фәрхетдинов. Мулланур абыйны тыңлыйм әйдә. Безнең авылда ташландык ихаталар бик күп. Менә шуларга хәзер үсте ихата печән калды көздән, чабылмаенча, бетмәенчә. Хуҗасыз ихаталар инде ул. Әйе. Менә хәзер аларга алай-болай көн җылынып киткәчтен төртсәләр, минем ихатага өйдә җанып бетәчәк. Иңгер абый, бу күтәрелә җыл саен әйбит. Әле андый мондый хәл булганы юк. Ут төртмәсеннәр нигә төртәләр. Анда бүген чистартырга минем мөмкинлек юк. Ну без Радик белән сөйләштек аны. Радик ул ихаталарны арендный жилье төзергә алам диде, бөтенесен дә. Чәчелгән ничә ихата бар? Биш ихата бар анда буш. Алай икән, Радикка бир дә сразу эшкәрттереп куй син аны. Арендный жилье төзү буенча аңа программа кертергә иде ничек тә булса, теге Минсельхозның программасы. Ул кеше кайтартам ди ул анда. Әйдә, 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 проблема юк бездән, китер заявканы. Аңлашылды, аңлашылды. Так, икенче Мулланур абый. Карый башла дисә, менә бик нык куркып ятам мин яшәп. Безнең ишек алды аркылы су ага торган гадәте бар, язгы ташу суының. Менә шуның өчен олы юл аркылы чыккан торбаларны бихәтәр яхшы итеп чистартасы бар, карасы бар. Ә жол түке белән, ә, турыдагы жол, әйме түкедәге, Рамил. Ул жолны болай гына ремонтлап була торган түгел, анда жолны өзеп ташлый алмыйм инде мин так понимаю. Ул безнең баланста тормый бит, әйме? Безнең баланста тормый. Аның торбасы бар безнең. Ул жол местный значение иде. Торбасы бар, торбасы ачыла аның, торбасы бит ачык бит аның. Торба тыгылган торба юк бит анда. Әнә бит торбасы тыгылса үткәрмәй ди, инде суны ди. Алайса, Мулланур абыйның гозеренә карата синең җавапчылык та калыр, Рамил.